Кешеләргә бәхет өчен бик күп кирәк. Бөтен дөнья, җирләр, сулар һәм күк кирәк. Ә кемгәдер бәхет бит ул телемикмәк. Кай вакытта бәхет өчен бик аз кирәк. Барда бар күк, тик нигәдер ярсу йөрәк. Бу йөрәккә бәхет өчен бер син кирәк. Сөям диеп, йөрәгемә кердең. Ничек таптың шуның ачкычын? Тын күл иде бит ул. Тик күрәсең һәрбер күлнең була аккышы. Син дә аккыш кебек язда килдең, күңелемнең эретеп бузларын. Ярсып ярларыннан чыкты йөрәк, тик оныткан алда көз барын. Инде китә аккыш. Сагышлардан тын күлемне бузлар каплады. Минем күңел дөньяларны айкап, эзләп, сине тапмады. Ә шулай да сине көтә әле. Ул бит белә сине табасын. Күл дә белә, язлар белән бергә аккышының кире кайтасын. Хәерле кич.